Эфирда яңалыклар вакыты. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Үз эшләренең чын осталары. Ознакай районында иң оста сыйыр савучы һәм технологны билгеләделәр. Сыйыр савучыларыбызның һәм авыл хуҗалык хезмәтчәннәренең зур бәйрәме. Шушы сыйыр савучылар бәйгесе, шулай инде технологларның бәйгесе аны ел сайын үткәрәбез. Зур күләмле фитнес очрашуы. Эшләмәүче пенсионерлар һәм ветераннар шәһәр паркында җыелды. Яшьләргә әйтер идем, иренмәсеннәр, йөрсеннәр, бик әйбәт, исәнлек өчен бу. Узып баручы сезонга нәтиҗә. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында йөзү буенча йомгаклау ярышлары узды. Мин изергә килдем беренче сыйныфтан. Шул 6 ел yüzәм инде. Балалар җәйге каникулларга чыкты. Демәк, юл иминлеген кабат искә төшерү аеруча мөһим. Кайберәүләр балаларын авылга кайтарып куя, алар көне буе урамда иректә. Көннәр җылынуга, кыш буе тик яткан велосипедлар да хәрәкәткә чыга. Балалар катнашындагы юл транспорт травматизмын кисәтү максатыннан Әлмәт районында игътибар балалар дигән профилактик чара уза. Аның барышында инспекторлар мәктәпкәчә яшьтәге балаларга һәм мәктәп укучыларына юл хәрәкәте кагыйдәләре турында сөйли. Төрле викториналар һәм дәресләр үткәрә. Шулай акция дәвамында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автомобильчеләрнең балаларны йөртү кагыйдәләрен үтәвен тикшерәчәк. Акция 5 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Согласно пункту 22.9 правил дорожного Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләренең 22.9 пункты кисәтүенчә 7 яшькә кадәрге балаларны җиңел автомобильдә һәм йөк автомобиле кабинасында йөртү, аларның конструкциясендә куркынычсызлык каешлары яки каеш һәм айсофикс балалар тоту системасы каралган. Баланың авырлыгына һәм үсешенә туры килгән балалар тоту системаларын кулланып башкарылырга тиеш. соответствующих весу и росту ребенка. Дәүләт автоинспекциясе билгеләп үткәнчә, агымдагы елның 4 аенда гына да республика юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 95 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 5 бала һәлак булган һәм 100 яраланган. Татарстанда май аенда кырау булу сәбәпле 11 мең гектар мәйданда яңадан чәчү эшләрен башкарырга туры килгән. Зыян 113 миллион сум тәшкил итә дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармакларын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыйков белдергәнчә, күп еллык үсемлекләрнең уңышы кимергә мөмкин. Шул ук вакытта республикада чәчүлекләрнең һәлак булуын теркәмәделәр дип өстәде ул. Шушы көннәрдә авыл хуҗалыгы министры Оксана Лут белдергәнчә, Россиядә федераль дәрәҗәдәге гадәттән тыш хәл режимы кертелергә мөмкин. Бу 50 миллиард сумнан артык акча югалткан аграрийларга иминiyet түләүләрен тизрәк алырга мөмкинлек бирәчәк. Ознакай районы Мөслим авылы җирлегендә сыйыр савучылар һәм технологлар бәйгесе узды. Анда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, авыл хезмәтчәннәре, ветераннар катнашты. Күңелле концерт программасы, кызыклы уеннардан төзелгән бәйрәм хакында тулырак мәгълүмат алдагы видеоязмада. Ел сайын уздырыла торган мондый бәйге быел да зур оешканлык белән үтте. Быелгысында район хуҗалыкларында хезмәт куючы иң уңган савымчылар һәм тәвәккәл технологлар катнашты. Барысы 22 конкурсант. Илнур Төхвәтуллин узган ел республика күләм бәйгедә абсолют җиңүче булган. Исәбе быел да райондан яклау. Казанның ветеринар академиясын бетердем. Хәзер инде 21 ел стаж. Операторлар технологлар конкурсларында 5 тапкыр катнаштым инде. Татарстанда 2 тапкыр урын алдык. Россия күләмендә урын алдык. 3нче урынна. Резида Газиева исә сыйыр савучылар ярышында Рәсәй күләмендә 2нче урынны яулаган. Былтыр инде Ознакай районында беренче абсолют булдым. Аннан соң Татарстанныкына барып, Казанда ярышта абсолют чемпион булып, Рәсәй күләмендә ярышларга катнашып, анда 2нче урыннар алып кайттым. Чарада катнашучыларны район җитәкчелеге сәламләп, конкурсантларга уңышлар теләделәр. Күп еллар тырыш хезмәт куйган юбилярларга, хезмәт алдынгыларына диплом һәм истәлек бүләкләр тапшырдылар. Гөлзәйнәп Хайруллина гомеренең күп елларын бозау караучы булып эшләгән. Бер баш терлектән 1000 грамм тәүлек үсеше алуга ирешкән. 15 yaşımda эшли башладым инде. Фермада бозау карап,
4 kızım var idi benim. 51'si bilen turam. Müslüm авылы зур булмаса да, биредә бердәм тату халык яши, эшләре дә гөрләп бара. Мен инде шушы авылда туып үстем, шушы Мишель Муслим авылында. Эш авылда бит инде шул үсемчелек, тирлекчелек, шушы безнең фирма хуҗалыгы, шуның белән шундай эш алып барабыз инде. 2600 гектарда җир эшкәрттек. 1700 гектар чәчүлек, язгы чәчүлекләр инде 5-600 гектар безнең көзге чәчүләр иде. Алай моторында башкарып чыктык. Ярышлар әлеге хуҗалыкның җәйләвендә узды. Конкурсантлар һәрберсе дә җитди әзерлек белән килгәннәр. Теоретик сорауларга да җавап бирделәр, практик биремнәр дә башкардылар. Бүгенге бәйгеләр 3 этаптан тора. Әлеге мизгилләрдә сыер савучылар саву аппаратын сүтеп җыюда осталыкларын күрсәтәләр. Конкурсантлар арасында әле яңа гына эшли башлаган савымчылар белән бергә тәҗрибәле остазлар да катнашты. Бик зур бәйрәм. Үзебезнең шушы авыл хуҗалыгында эшләүче ветераннарыбызның, сыер савучыларыбызның һәм авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең зур бәйрәме. Шушы сыер савучылар бәйгесе, шулай инде технологларның бәйгесе без аны ел сайын үткәрәбез. Аны инде һәр вакыт көтеп алалар. Савымчылар арасыннан беренче урынга Актүбә терлекчелек комплексыннан Диләрә Хөснүллина лаек булды. Технологлардан җиңүче булып, шулай ук Союз агро җәмгыятеннән Альбина Захарова танылды. Алга таба җиңүчеләр республика ярышларында да катнашачаклар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Шик сакчылары көн уңайыннан Ознакай шәһәренең җиңү паркында тантаналы чара узды. Здравствуйте, товарищи пограничники! Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов митингка җыелган ознакайлыларны бәйрәм белән котлап, төрле елларда шик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән райондашларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Һәйкәл янында җыйналган ознакайлылар исән булмаган шик сакчыларын 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Әлмәт шәһәр паркында сәламәтлек һәм уңай атмосфера хөкем сөрде. Биредә зур күләмле фитнес очрашуы узды. Профсоюз әгъзалары, эшләмәүче пенсионерлар һәм ветераннар җыелышында хәбәрчебез Ләйсән Галиева булып кайтты. Вы посвятили всю свою жизнь развитию нефтяной промышленности и спорта. Внесли неоценимый вклад в процветание наших родин. Чараны Татнефть профсоюзы рәисе урынбасары Фәнис Октябрев ачып җибәрде. Ул Татнефть профкомының елдан-ел үзара аңлашу һәм ярдәм җиткерү, шулай ук өлкән буынга хөрмәт күрсәтү кебек гаилә кыйммәтләрен саклауга аерым игътибар бирүен билгеләп үтте. Чара тәҗрибәле инструктор җитәкчелегендә күтәренке зарядка белән дәвам итте. Физкультура сәламәтләндерү чарасы 2016 елдан бирле оештырылып килә. Бу юлы ул гаилә елы кысаларында узды. Шуңа да очрашуга теләгән һәрберсе гаиләсе оныклары белән килүне кулыннан ычкындырмады. Гел инде ятмаска диванда әзрәк чыгып йөрисең, фитнеска барсаң, настроениелар, неләр, күңелләр күтәрелеп кайтабыз инде менә шулай. Яшьләргә әйтер идем, иренмәсеннәр, йөрсеннәр, бик әйбәт, исәнлек өчен инде бу. Чараның актив кунаклары көн дәвамында саф һавада өстәл уяннары уйнап, бәйгеләрдә һәм ярышларда катнашты. Корбыткасыннан сыйланып, концертка ләззәтләнеп, үзләре дә җырларын тамашачыларга бүләк итә алды. Күңелле, конечно, безнең кебек пенсионерларга шундый көндә барыбызны да җыеп, бер-беребезне күреп, хәзер бит без шундыйларбыз. Бер-беребезне күрә алмыйбыз, күрмәйбез, потому что һәрбер кайсыбыз үз йортында, кайсы бакчасында, кайсы кая киткән, бергә эшләгән дуслар да уже кайсысы юк уже. Шуның өчен менә бундай җылы, шулай бер-беребезне карап, шундый мотор җырлар тыңлап утырган, бик күңелле булды.
Бәйрәмгә тең чарага Казан, Чаллы, Түбән Кама, Алабуга һәм башка төбәкләрдән килүчеләр бихисап күп иде. Җәлилдән 19 кеше җыелышып килдек ди Җәлил нефть ветераны Әнисә Мингазова. Хәзер Җәлил бистәсенең ветераннар советы рәисе булса да, Татнефть профсоюз оешмасы һәрвакыт матди яктан ярдәмен белдереп тора ди ул. Призлар, сертификатлар биргәндә алар ярдәменә таянабыз. Ветераннар клубында безнең бабай дип әйтергә ялам алар егетләр. 70-80 яшьлекләр шахмат уйныйлар, бильярд ярышлары үткәрәбез, шахмат, шашка, бильярд. Хәзер безнең быел теннисыбызда булды, теннис ярышлары үткәрәчәкбез. Ике ансамблебыз бар, Аккалфак һәм Ратники. Рус ансамбле, татар ансамбле. Халык шундый теләп йөри, бәйләм түгәрәге, ярыша бәйләм бәйлибез, бер-беребезне өйрәтәбез. Менә шулай күңел итеп яшибез. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә инде Татнефтька. Безнең менә шәһәр бик матур, шәһәр, велосипедниләре, дорожкалары. Барыбер безнең шәһәрдә генә менә чувствуется вот эта вот забота. Шушы кайгырту өлкәннәр буын турында да кайгырта безнең управление. Кому вы посвящаете? Внучки как зовут? И сколько лет, если не секрет? 10 будет в июле. 10 месяцев? Годиков? 10 годиков будет. Это дракончик нашей Софии. Вот вижу, как у них старательно так получается, замечательно. Фитнестагы очрашу спорт чарасы гына түгел, пенсионерлар һәм ветераннар өчен сәламәтлекләрен саклау, дуслар белән аралашу һәм күңелле итеп вакыт үткәрү өчен менә дигән мөмкинлек. Татнефть профсоюз үзенең һәр әгъзасының сәламәтлеге турында кайгыртуын тагын бер кат раслады. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узып барышы сезонга нәтиҗә ясап, яңасына максатлар кую өчен Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында тәрбияләнүчеләр арасында йөзү буенча йомгаклау ярышлары узды. Йөзүчеләр белән безнең төшерү төркеме аралашып кайтты. Бүген безнең шәһәрдә эшләүче 12 бассейнда 3000 ярымга якын бала һәм яшүсмер шөгыльләнә. Белгечләр әйтүе буенча, соңгы 3 елда аларның саны 6 тапкырга арткан. Бүген Мирас спорт комплексында йөзүчеләр үзләренең сәләтләрен һәм әзерлекләрен күрсәтә алды. Дуслык атмосферасында узган ярышта 120 Мирас спорт комплексының спорт секцияләрендә тәрбияләнүче катнашты. Аларга ирекле стиль белән 50 метр йөзү биреме куелган. Алмаз Сөләйманов мондый ярышларда беренче тапкыр катнаша. Бүгенге йөзү бу юнәлештә алга таба үсеш алу өчен кыйммәтле тәҗрибә булды ди. Мин йөзәргә килдем беренче сыйныфтан. Шул 6 ел йөзәм инде. Баштан студентка бардым. Арсын 25-нче мәктәптә укып йөздем. Кайрмында. Камил Камалетдинов 3 еллык бирегә сулыш системасын ныгыту өчен килгән. Бүген исә ул үзенең тормышын бу мавыгысыз күз алдына китерә алмый. Я пришел сюда из-за дыхания. Минем максатым сулыш системасын ныгыту иде. Хәзер төрлечә йөзә беләм: кроль, брас, дельфин, ирекле стиль. Бүгенге ярышларда башта аркада йөздем, аннары брас стиле белән йөзә башладым. На соревнованиях сначала плыл на спине, потом брасом начал. Рамазан Хыснуллинга 6 яшь. Бүгеннән үк көчле булырга телим ди ул. Я хочу быть сильным. Это для всего полезно. Ел сайын Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында 600-гә якын бала профессиональ тренерлар ярдәмендә йөзү күнекмәләрен ала. Но в зависимости от того, Әти-әнинең яки баланың нинди максатлар куюына карап спорт юлын сайлыйбыз. Ул безнең яратып йөрүче яки спорт төркемнәренә эләгергә мөмкин. Шулай итеп, без бер ай эчендә теләсә кайсы баланы йөзәргә өйрәтәбез. Бер ай узгач, ул инде ниндидер йөзү төрен тәгаен үзләштерә. готов учиться и по истечению месяца какой-то один из видов плавания он уже осваивает. Ярышларда иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән йөзүчеләр лаеклы бүләкләрен алдылар.
Түбен мақтама бистесінде көңілді стартлар ұзды. Спорт бейрәмі балалары һәм аларның әтейінлеріне спорт күнікмелерін сынап қарау, бір-біріңе үрнек болу һәм бірге вақыт өткеру мүмкінлігін бүле кетті. Шаян шуқ балалар тауышына көмілген шараны Лина Хасаншыны күзетті. Түбән мақтамада көңіллі стартлар ел сайын уздырыла. Бисте жетекшілігі сүзләрінше, мұндай шаралар әтияни белән бала арасындағы мөнәсәбәтләрне ныгытырга ярдәм итә. Является семейным праздником, чтобы сплотить, так сказать, поколение старшее и поколение младшее. Это жители ПГТ Нижней Мактама, Тихоновки, также были приглашены с города Альметьевска и другие сельские поселения. Ярышлар 2 өлештән торды. Беренчесендә 7 яшькә кадәр балалар һәм аларның әтияниләре катнашты. Мне понравилось, как мы канат перетягивали, змейкой бежали, мячиком бегали. Мне нравится футбол, и моя форма классная. Әтияни күңеле балада, шуңа да оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерми калмадылар. Наши дети остались довольны. Море впечатлений, эмоций, подарков. Спасибо большое. Михаил Шевчук улы белән бергә үзе дә күңелле стартларда катнаша. Мондый чаралар балаларга иң якын кешеләреннән үрнәк алырга этәрә дип саный ул. Как сплоченность получается, семейная дружба, такие свои семейные интересы, ценности, чтобы дети смотрели на родителей, ориентировались, стремились к победам в будущем. Кызыклы эстафеталар сабыйларның сәламәт яшәү рәвешенә аңлы карашларын ныгыта, балаларны берләштерә һәм әти-әниләре белән үзләрен чын команда итеп тоярга ярдәм итә. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская. Сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.